Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Ярбуе паркында күлне коткару операциясе башлана. Лесное күле төбен чистарту эшләре кайчанга планлаштырылган? Ләм катламы, металл конструкцияләре һәм башка чүп-чар Мәләкәсе елгасын чистарту дәвам итә. Йөрәкне эшләтеп җибәрүгә 7 көн Чаллы табиблары көчле миокард инфаркты булган ирне коткардылар. Күлне чистарталар урманы тергезәләре Чаллыда Ярбуе паркындагы Лесное күле төбен чистартырга планлаштыралар. Бу хакта Тора коммуналь хуҗалык һәм транспорт хезмәткәрләренең контроль һәм сыйфат идарәсе директоры Айрат Насибуллин хәбәр итте. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез материалында. Хайыр, хәзердә Лесное күле бик популяр. Кайбер ял итүчеләр, үрдәкләр һәм андаторлар белән соклануны өстен күрсә, икенчеләре тыныч авыны сайлый. Сулык пычрак булса да, бирдә карп балыклары яши, күл төбен чистартсалар, балыклар тагы да күбрәк булачак дип саный Чаллы халкы. Тулаем алганда экологик хәл яхшырачак. Люди больше станет, рыбаков. И дети много будет купаться. И надо будет выровнять здесь, хоть поставить через 30-40 метров лавочки, много пожилых людей ходит, присесть негде. Это самое любимое озеро наше. Тут вот, видите, утки, утята выводятся, бобры, андаторы живут, пиявки плавают, рыбы много. Вот. И надо помогать чистить. Су төбен чистарту буенча проект смета документлары 30 сентябрьгә кадәр әзер булырга тиеш, әмма күл генә торгызылырга тиеш түгел. Казан аграр институты хезмәткәрләре яр буенда агачларны да карыячак. Аларга урман патологиясе буенча тикшерү үткәрергә туры киләчәк. Эшләрне башкару вакыты октябрь ахырына кадәр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ярбуендагы күл төбен чистарту мәлегә пландагына менә Мәләкәсе елгасын чистартуның иң кызган чагы сулык җыелган ләммә катламнарыннан, металл конструкцияләрдән һәм башка чүп-чардан арындырыла. Алга таба тулырак. Елганы җыелган чүп-чардан азат итү 2 участокка бүлеп башкарыла. Беренчесе Түбән Кама суксыкчыгы терәге буенда урнашкан. Эшләр 2 ел дәвамында тәмамланачак дип планлаштырыла. Икенче участок елганың югары өлешендә. Сулык төбен чистартудан тыш киләчәктә якындагы территорияны төзекләндерү дә күздә тотыла. В результате расчистки русла реки увеличится пропускная способность русла, а также приток грунтовых вод, что обеспечит естественное самоочищение реки. Әмир Наин Мәгдиев шәйүлеләр йөрү зоналарын тагын бер яр буе булдырган. Мәләкәс янында сквер һәм парк төзергә тәкъдим итте. Аларны шәһәр башлыгы фикеренчә шәхси сектор тирәсендә төзекләндергә була. Если идти по течению с правой стороны, да, со стороны района Замеликесья, выйти на микрорайон Междуречье, значит, прогулочные зоны и велосипедные зоны. И ту сторону реки Мелекески обустроить. Чаллы халкы да, шәһәр кунаклары да шундый ук фикердә. Аларның сүзләренә караганда үстәмә яр буе әлбәттә кирәк. Әмма аңа кадәр сулыкны чистартырга кирәк. Конечно, это необходимо чистить для того, чтобы чисто было, вот убрать все камыши, грязь вот эту вот все, чтобы людям отдыхать можно было. Предлагают вроде бы здесь сделать пляж, если я правильно помню, читала об этом. Почему бы нет? Мы вот сейчас первый раз здесь вообще-то гуляем, обычно на другой набережной. И я увидела, действительно чистят. Место прекрасное. Считаю, что городу будет от этого только польза. Җәяүле юллары һәм велосипед зоналары яңа күпердән башланачак һәм Междуречье торак микрорайоныннан кадәр барып җитәр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең дә бершеп торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8909 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Туктап калган йөрәкне эшләп китәргә мәҗбүр иттеләр. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары 7 көн дәвамында 37 яшьлек ир-атның гомере өчен көрәштеләр. Пациент там көчле миокард инфаркттан диагнозланган, нәтиҗәдә кардиоген шок барлыкка килгән. Уникаль коткару очрагы турында Лилия Гатинаның материалында. Когда меня реанимировали, потому что меня уже вынесли в машину, когда на носилках в машину сажали, я уже там ничего не соображал, я был
под уколами. Хәзер ул үзе белән булган хәлләрне елмаю белән искә ала. Тик ул вакытта аңа чыннан да бик авыр булам. Бу көн башкалардан берни белән дә аерылмады дип сөйли Сергей Ксенофонтов. Ул торып иртәнге ашны ашап душка керә, аннан соң кибеткә чыга һәм урамда аның хәле начарлана. Были сильные боли в груди, как будто грудь тиски зажимает, и пошло очень сильное потовыделение было, как будто я на улице под дождем стоял, вот такой сильный пот был у меня. Вот и все, я домой поднялся уже и уже из дома скорую вызвал. Проблем не было никогда даже не мучился. Каждый год медосмотр плановый, все хорошо. Ашыгыч ярдәм бригадасы Чаллалана ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең кабул итү бүлмәсенә илтә. Табиблар көчле миокард инфарктын диагностикалый. Кинәт ир-атның йөрәге түзми һәм ул туктап кала. Туганнары әле дә бу хәлне аңлый алмый. Мы, конечно, были в состоянии в таком непонятном, его уж не передать. Шок был. Пока он в себя не пришел, мы тоже были как будто бы не себе, да. Долго мы ждали, что он начнется. Табиблар шунда ук Чалланың гомерен саклап калу өчен көрәшә башлый. 10 минут дәвамында бер-берсен алыштырып, янә һәм янә Сергейның йөрәген тибә башларга мәҗбүр итәргә тырышалар. Реанимацияны туктатмыйча табиблар пациентны рентген операция бүлмәсенә китерә. Анда аңа коронография үткәрелә һәм йөрәктә алгы артерия тыгынлыгы ачыклана. Нәкъ ул йөрәкнең зур өлешен кан белән тәэмин итә. Аның буенча кан агымы стенд ярдәмендә торгызыла. Слабо, но начало работать. Это дало нам время на развертывание экстракорпоральной мембранной оксигенации, которая поддерживала в нем жизнь в течение вот этих вот 7 дней. За эти 7 дней сердце восстановилось, и мы смогли уже отлучить его от вспомогательного кровообращения и передать его на руки родственникам. Пациентны алга таба дәвалау кардиореанимация бүлегендә дәвам итә. Табиблар һәм шәфкать туташлары командасының фидакарь хезмәте нәтиҗәсендә пациент бүген исән. Сергей реабилитация узган арада гаиләсе аның өйгә кайтуын көтә. Барлык күңелсезлекләр дә инде артта калды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Күңел радиосы һәм Чаллы ТВ телекомпаниясы Сандали пляжы белән берлектә Чаллы халкы өчен туган көне уңаена зур бәйрәм күңел пати дискотекасын оештырдылар. Кич дәвамында кунакларны төрле конкурслар, бүләкләр, шулай ук популяр артистлар чыгышы сөендерде. Күңел пати дискотегының программасы һәр чак мавыктыргыч, кызыклы бәйгеләр, яхшы бүләкләр әзерләде Чаллы ТВ телекомпаниясы белән Күңел радиосы. Искәртергә кирәк, быел алар юбилейларын белгиләп үтте. Яшьләргә мондый чаралар кирәк. Әлбәттә, пляжда барыбер икенче төрле формат дип уйлыйм мин, шәп формат. Менә Казанда да шушындый формат кертеп җибәрсәләр, бик шәп булыр иде. Чаллы тамашачысы аерылып тора инде ул башка шәһәрләрдән. Чөнки монда гади халык, җыр сәнгатьне аңлый торган халык. Күбесе күңел патига беренче тапкыр килде һәм шул кадәр рәхәт, кызык булыр дип һич тә уйламаганнар. Бик күңелле үтә. Җырчылар бик матур җырлый. Шундый патиларга бигрәк тә ешрак килергә ясын. Бу бәйрәмне күптән көтеп алган идем. Яратып төшәм, һәр чак күңел искиткеч мероприятиялар үткәрә. Елдагыча Күңел радиосы үзенең тыңлаучыларын сөендергә тырыша һәм инде әлбәттә һәр җәй без Күңел пати дип исемләнгән татарча дискотека оештырабыз. Чаллы ТВ һәм Күңел радиосының киләсе бәйрәм августта узачак. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Күңелле яллар, исән сау булыгыз. Летнее предложение от Enzo Home. Мебель, матрасы, текстиль. Все товары из наличия на самых выгодных условиях со скидками до 50%. Решайтесь, о цене договоримся. Мебельный центр Соло. Новый город 4110.